Кечкенә инешләр бергә кушылып елга ясыйлар. 100 миль үткәч, су монда килеп җитә. Анхель шарлавыгы, дөньядагы иң зур шарлавык. Су төшеп җитеп, җиргә бәрелгәнче 1000 метр чамасы уза. Шарлавык бик биек. Шул сәбәпле су шайтан каньоны бассейнына барып җиткәнче, вак-вак кисәкләргә бүленеп, томанга әйләнә. Газиз Фаттахов тәрҗемәсе. Текстны Газиз Фаттахов укыды. Безнең тәҗрибә проекты 2015 ел.